Казан шәһәре 18 нче гимназия 2 нче В сыйныфы укучылары иҗаты. Рәйхан Галимуллин. Дус булуга ни җитә? Борын заманда түгел, бер вакыт матур көз көнендә урманда миләш, каен, балан агачлары талашып сатулаша башлаганнар. Миннән дә матуры юк. Менә күрегез әле минем тәлгәшләремне. Муенса итеп тезәрлек бит, дип, сары кызгылт җимешләрен селкетеп алган миләш. И, шул да булдымы матурлык? Кара әле ботакларыңа, нинди кәкре дә бөкре. Менә минем буйсыныма, күлмәгемә күз салыгыз. Күпме җырларда миңа мактау сүзләре ява кешеләрдән, дип каен ябалдашларын җилфердәткән. Туктагыз әле. Монда бит мин дә бар. Минем баланнарымнан нинди тәмле бәлешләр пешерәләр. Балан күмәче һәрчак өстәлнең иң түрендә. Шулай булгач, урман гүзәле мин, дигән имеш балан. Ә син нигә дәшмисең? дип агачлар читтәрәк үсеп утыручы чыршыга дәшкәннәр. Агачларның сөйләшүен тыңлап торган чыршы башын игән. Нәрсә әйтсен соң ул? Әйе, елның бер көнендә бизәлеп, бүлмә түрендә утырыр инде. Шаугыр килгән балалар сөенеп, әйлән-бәйлән уйнарлар инде. Тик бәйрәмнән соң кирәге беткәч, әй, нәрсәсе мактанырлык соң? Чыршы янәшәсендәге киселгән чыршы төпләренә караган. Тагын да ямансуланып, тагын да аскарак башын игән. Агачларның мактанышуын ишетеп торган җил, ачуы чыгып, бик каты дулаган. Көчле җилдән миләш, каен, баланның яфрак җимешләре җиргә коелып төшкән. Ә чыршыкай ямь-яшел булып, аланга ямь биреп калган. Шәп-шәрә калган агачлар яшелләнеп утырган чыршыга карап, оялып куйганнар. Мактану хур итә дип, Юкка гына әйтмәгәннәр шул. Менә күп тә үтми аланга балта-пычкы тоткан кешеләр килгән. Алан агачлары эшнең нидә икәнен аңлап, кулга-кул тотынышып, чыршыкайны каплаганнар. Җил дә кар-бураннары белән чыршыны яңа күзләрдән яшергән. Кешеләр чыршыны күрмичә үтеп киткәннәр. Агачлар сөенешкәннәр. Моннан болай һәрчак дус булырга, мактанышмаска сүз куешканнар. Шулай итеп, дуслык, бердәмлек чыршыны бәладән саклап калган.